Элек-электен шунды әйтем бар иде. Әгәр дә кушмагана арасына чыксаң, кичкенә каласың. Ә хәзер шуны тикшереп карыйк. Төшерәсеңме? Сен курыкмыйсыңмы соң? Юк, төшерәсең син мине? Төшерәм, төшерәм. Төшер. Төшерәм. Килеп чыктым или юкмы? Әниме нәрсә әйтем инде? Әнигә шататыны, пожалуйста. Нәрсә дип әйтермен, белмим, но шалтыратырмын. Ни дисәк тә, кайлардан гына килсәк тә, шәп яшибез бит әле.